Бөтенроссия каз фестивале икенче ел үтә. Без инде финал өлешен Мөслим җирендә үткәрәбез. Ни өчен Мөслим җирлегендә? 5 миллионнан артык Татарстанда бердәнбер урын әле безнең каз асрала торган җирлек. Монда бик күп каз асраучылар. Һәм ул продукцияне мөмкин кадәр үзләре таратып, үзләренә керем кертә торган район җирлегендә утырабыз без сезнең белән. Без монда килеп, менә шушында катнашканнар, ул гореф-гадәтләрне сезнең белән бергә бөтен дөнья күләмендә таратырга бурычлы булып торабыз. Бик шат, менә бу каз өмәсе, ул, ну, безнең бөтенебезнең дә күңелдә бит инде, алаймы, йөрәктә, өлкәнрәк кешеләрнең инде ул, без аны бик теге яратып, бәләкәй чакта көтеп ала торган әйбер иде бит инде ул. Туганнар кайта, әйме, туганнарның безгә инде балачага, аларның балалары кайтадыр, и шунда бергә уйнашып, итеп, көлешеп, шулай иттереп. Кемнәр инде Мөслимдә, Мөслимдә моңынчы булмаган кешеләр бармы арагызда? Ярар, алайса сезгә бик кызыклы булыр, безнең инде музейларыбыз, мәктәпләребезне күрерсез, районыбызның, безнең инде теге Мөслим ул Россия буенча благоустройство буенча беренче урын алган безнең Госдума Российской Федерациядә Козык безнең миңа хәтлек булган глава Рамил Хамзовичка ул инде бик күп эшләгән. Теге үзе без горурланабыз Мөслимебезнең матурлыгы белән, төзеклеге белән. Ул инде мондагы яшәгән халыкның куллары белән эшләнә. Бик тату, матур гына яшибез. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегезгә. Бик матур гына эшләп киләбез татар конгрессы белән. Безнең команда бүген иртәгә сезнең сезнең белән бергә бергә эшләргә әзер, бергә матур иттереп бәйрәм итик, яме? Исәнмесез, саумысыз, кадерле кунакларыбыз! Сезнең Вәрәшбаш авыл җирлегенең Иске Вәрәш авылында каршы алуыбызга бик шатбыз. Бүген бездә каз өмәсе гөрли. Өмәбезнең кадерле кунаклары булыгыз. Өмәбезнең йортыбызның хуҗасы безнең менә Рәисә. Озак, синең сыман озак яшәрмен, Алла бирсә. Мин дә танымадым. Улың кайтып җитте дигән кем сине бу якка карады да куйды Рәйсә апа мине танымый. Бик яшәргәнсең бит, ишу яшәп. Бәтәш. Әйдәгез. Кадерле кунакларыбыз, итләребез тәмле булсын өчен хәзрәтебезгә сүз биреп алыйк әле. Рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Мин бу каз өмәләренә шул тәбикмәк ашар өчен генә йөрим. Инзил әйтсә бер хәл ышаныр идек. Кызлар, әйдә тагын бер күңелле җыр җырлап алыйк әле. Күңелле Каз мамыгыннан тутырылган менә. Җылы, экологик яктан чиста. Мендәр тутыруның үзенә күрә бер сере бар. Нинди сер соң ул, әни? Мамыктан гына тутырылган мендәрләр тиз түмгәкләнә, кабармый башлый. Ә инде каурыйларын да сыдырып, мамыкка кушсаң, мендәрләр күпереп торачак. Аннары яхшылап шампунь белән юырга, киптерергә бер ел. Җилләткәннән соң гына сүрүгә тутырырга. Бәй, мин сөйләнгән арада син бит инде, кызым, эшне бетереп тә киләсең икән. Эй, безнең кул эшенә осталык, мавыгу димме, буыннан буынга килә. Үзем теккән, үзем чиккән алъяпкыч. Бая әйттегез бит әле тәбикмәкне майлап яратам диеп, әйме? Менә ничек иттереп эчен алалар микән казның, берәрегез беләме? Әнә Бәһиҗә апа. Казны өстәлгә куям да тигез генә итеп, шуның ачып маен ала торган җиргә кар куям. Бу кар инде эчтәге майны күпмедер катыра, эчәктәгесен дә алырга җайлы була. Аннан соң инде берничә минут торганнан соң, мин матур гына иттереп, кул сыярлык итеп ачып, майны аралыйм, бармакны тыгып. Аннан ул майны алганнан соң икенче савытка салып куям һәм эчне алып казның өстенә куям. Анда инде бүтәкәне аерып алабыз, эчәктәге майларны алабыз һәм бавырдагы үтне сакланып кына кисеп алып куябыз. Әгәр инде ул тишелсә, бавыр да тәмле булмый, ит ачы була. Инде соңгы эш итеп инде кабырга канын безнеңчә әйтсәк, яки инде нидә ул үпкәсе була. Без инде кабырга каны дибез, ә болай икән нигезендә үпкәсе була. Аннан соң мин аны чистартып бетергәннән соң кызларга җуарга тапшырам. Әйдәгез, рәхәтләндереп каз сатышы уйныйк әле, Әйдәгез! Әссәламү алейкум, казлар! Әй, йокла инде, кызлар симез булсын! Карале! Егет, сиңа ни кирәк? Кара кашлы кыз кирәк. Ни эшкә соң ул кирәк? Әнигә килен кирәк. Егет, сиңа ни кирәк? Сиңа нечкә бил кирәк. Нечкә бил кирәк? Ансыз яна яшь йөрәк. Сиңа, егет, ни кирәк? Каз мамык ястык кирәк. Казларыбыз мамыксыз, кызлар йоклый ястыксыз. Йөрмә монда вакытсыз. Ой-ой, кызлар! Кызларыгыз каз, башларыгыз кыз. Сүзегез төссез, үзегез котсыз. Егет, сиңа ни кирәк? Канаты кирәк. Нечкә соң кирәк. Очарга! Матур кызлар кочарга! Кызлар, егетләр, әйдәгез бер биеп алыйк әле! Әйдәгез, әйдәле! Сигезенче класста. Сигезенче класс. Кайда барасың укырга? Тугызданмы, унбердәнме? Тугызны бетереп. Чаллы көллиятенә инде. Исәннәрмесез, хәерле көннәр. Безнең Үрәзмә җирлегенең каз ризыкларына ясалган ризыклары. Каз мае белән майланган коймаклар, каз эчәгесеннән ясалган уратмалар, каз эчәге бавыры салып ясалган тәбикмәк, бәрәңге белән бүтәкә. Сез дә шулай пешерәсезме? Әйе. Әйе. Кайнар чагында бик тәмле була ул. Без теге бәрәңгегә урын калдырмыйбыз, бүтәкәсен генә ашыйбыз. Аны бәрәңгесенә бит май сибелгән бәрәңге. Кишер белән бәрәңгене су. Менә бусы инде аерым бер тарих. Аларның бәлешләре дә каздан, казлары да натуральный, самсалары да һәм хәтта менә яңалык менә бу. Әйдә. Без Мөслим политехник техникумы студентлары. Өченче курста укыйбыз. Сезнең алда без бүген самса, вак бәлеш, коймак, табикмәк, өчпочмак һәм зур бәлеш алып килдек. Казны матур итеп бизәдек. Казның эчке әгъзаларыннан тутырып тутырмалар ясадык. Каз муеннан. Әйе, каз муеннан. Авыз итегез. Җиңү дә яуладылар. Әйдәгез бәлеш кисеп ашатабыз тәмле. Бәлеш. Ашыйсыз, әйдәгез кисәбез. Теге сез бик кыстый беләсез инде. Теге ашасагыз кисәбез, ашасагыз кисеп тормыйбыз ди. Ох, кайнар. Кайнар, кайнар, алар сакладылар. О! Менә. Әй, субханалла. Кайнарга ашаган бу. Бәлешне ачтылар, килегез, килегез. О, исе китте. Менә калаклар. Безнең бәлешне, кызым, бәлешне алганда төптәндерәк алырга тырыш. Өстә ул нирәк була бәләкәй генә. Шуңа күрә. Болар политехникум ниләре менә конкурсларда теге WorldSkills'та нидә безнең беренче, икенче, өченче урыннарны ел, ел саен алалар. Бик теге көчле пешекчеләр үстерәләр. Булды, булды, булды. Салкын чишмәләргә кайтам әле. Салкын чишмә мине сагынган. Йөрәгемдә нигә ут янмасын? Мәхәббәтем шунда кабынган. Сызлап кына таңнар аткан чакта Акыш каурыйлар ала була. Салкын чишмә суын бирсәм дә, янган йөрәгемә ял була. Салкын чишмә суын бирсәм дә, янган йөрәгемә ял була. Каз белән татарның тормыш юлы һәрвакыт бергә үрелеп барган. Һәм аларны бер-берсеннән аерып карау мөмкин түгел. Безнең татар халкы тарихында каз, ана каз бик мөһим роль уйнаган. Горур, кирәк вакытта усал, үз-үзе, гаиләсе, токымы өчен нык тора белердәй көчле хатын-кыз образы. Халкыбызда каз гомер-гомергә бик дәрәҗәле, затлы кош булган. Ата-бабаларыбыз иҗатында каз образы еш очрый. Һәм күп очракта ул изге кош буларак сурәтләнә. Каз татар халкы белән бергә үсеш алган, аның белән янәшә барган зур символ. тарихта каз белән бәйле күпме күркәм йолалар, гадәтләр, риваятьләр яшәп килә. Мәсәлән, туйга каклаган ике каз алып килү. Бар. Каз өмәсе. Әйе, шулай ук кияүгә чыгучы кызның бирнәсендә каз мамыгыннан мендәр булмаса, бу инде гомумән зур әдәпсезлек саналган. Шулай ук Алтын Урда сугышчыларын да каз атамасы белән ак каз дип атап йөрткәннәр. Русча гусар була инде бу. А-а. Әле син тагын шуны беләсеңме? Менә безнең Казан шәһәре исә үзенең исемен бөтенләй дә аш пешерә торган казаннан түгел, ә нәкъ менә каз анасы исеменнән алган икән бит. Әле менә бу турыда минем ишеткәнем юк иде, дөресен генә әйткәндә. Әйе, шулай ук беләсеңме, кайбер риваятьләрдә Казан татарларының тотемы да нәкъ менә каз тәпие булган дигән шундый бер ышану бар. Әле казлар Римны коткарган дип әйтәләр. Анысы хактырмы, юктырмы, миңа караңгы, ләкин менә шушы җан ияләре Мөслимне күтәрде дип әйтсәм, бер дә ялгыш булмас. Килешәсезме? Чыннан да шулай. Хөрмәтле тамашачылар, әйе, чынлап та бу бик дөрес сүзләр. Мөслимнәр үзләре нәрсә дип әйтә? Каз ул татарның милли йөзен чагылдыручы җан иясе диләр. Мәрхүм Туфан ага Миңнуллин да казларны татарның фәрештәсе белән тиңләгән. Каз мамыгыннан ясалган ястык-мендәрләр, каз бәлеше, каз тәпиләре. Болар бит барысы да безнең бала чактан таныш тәмнәр, ә, Айзилә? Әлбәттә, Зөлфәт. Хөрмәтле тамашачылар, Бөтен Россия Каз өмәсе фестиваленең нәкъ менә Мөслим районы җирлегендә узуы табигый. Чөнки нәкъ менә э, кош-корт ил күләмендә республикабызда дан тоткан заманча каз үрчетү оешмалары нәкъ менә Мөслим районының бренды булып тора. Шулай итеп, фестивальнең төп оештыручыларына күчик, дуслар. Икенче Бөтенроссия казы каз өмәсе фестивален гамәлгә ашыручыларны алкышлыйк әле. Бөтендөнья татар конгрессы регионара иҗтимагый оешмасы. Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районы. Бөтендөнья татар эшмәкәрләренә ярдәм итү ассоциациясе. Ак калфак региональ татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы. Татар халык ашлары координацион советы. Алкышлар! Каз өмәсе фестиваленең төп максаты милләтебезнең рухи һәм мәдәни кыйммәтләрен саклау һәм үстерү. Календарь бәйрәмнәребезне халкыбызга кайтару, шулай ук инде шәхси хуҗалыкларда традицион булган кош-корт үрчетүне торгызу. Фестиваль кунакларын сәламләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Милли Шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шәйхразиевны чакырабыз. Рәхим итегез, Васил әфәнде. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Менә бу Мөслим җирлегендә шушылай бүгенге кичтә очрашуыма Бик шатмын. Шуңа күрә һәрберебезгә дә исәнлек, саулык, иминлек һәм шушы безнең форумның, бу өмәнең матур үтәкле үтүләрен телим. Бәйрәм белән сезне! Хактан да менә Мөслим җирлеге дигәндә, без инде монда федераль авыл Сабантуй үткәргән вакытында барыбыз да булдык. Хактан да менә Мөслим районы нигезендә бөтен республиканың 44 муниципаль җирлекләрендә шушындый дәрәҗәдә рәхәтләнеп, матур итеп яшәүләрен күрсәттек. Әле менә бүгенге көнгә кадәр дә безнең җитәкчеләр горурланып искә алалар һәм үзләренең рәхмәтләрен белдерәләр. Һәм шушы вакытта менә шушындый нигез салгачтын без инде сөйләштек һәм әйттек, хактан да Мөслим районында Каз үстерүләр шундый күп, әйдәгез әле шуларның тәҗрибәләрен карап, без дә бергәләп менә шулай зур фестивальгә күчик дип, узган ел беренчесен үткәргән идек, менә собханалла, быел икенче фестивальгә дә килеп җиттек һәм инде бөтен Җәмәгать исеменнән, менә залда утырган эшкуарлар исеменнән, ханымнар, абыйлар исеменнән, әйдәгез әле, тагын бер кат Мөслим районы һәм аның җитәкчесе Альберт әфәндегә рәхмәтләребезне белдереп, алкышлар җиткерик. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Хактан да, менә әле яңа гына без Казаныбызда, мәркәзебез Казанда зур форумны бетердек. 300 ләп эшмәкәр килеп, төрле дәверләрдәге эшмәкәрләр килеп, без инде Яшел Үзән муниципаль шәһәренә барып кайттык. Анда да зур горурлыклар бар. Һәм инде һәрвакытта да әйтәбез, бүгенге көндә, собханалла, Татарстаныбыз Рәсәй субъекты буларак күп кенә өлкәләр өчен үрнәк була. Менә монда килгәчтен инде без шушы өмәдән башка әле менә ничек монда халык яшәгәнен күрәбез, ничек алга барганнарын, бөтен-бөтен яктан да. Шуңа күрә без монда инде бер караганда эшлибез дә, икенче караганда ял итәбез дә һәм үзебезгә яңа дуслар табып, үрнәкләр алып, үзебезнең төбәкләргә, авылларга, шәһәрләргә кайтып, рәхәтләнеп, горурланып, Аның турында сөйлибез, тагын икенче килүләрне көтәбез. Менә икенче килү дигәндә, әле яңа гына шундый матур итеп күргәзмәне карадык. Аның бит бер җиреннән дә үтеп булмый, әйеме? Бу ягында да каз, теге ягында да каз, исләре, ул ачылган бәлешләр, ул тәбикмәкләр, төрле үләннәрдән ясалган чәйләр. Безнең бит инде борын рецепторлар дигәндә иң нык таба торганны, әйләнеп китеп, мәйтәм, монда егылмасак кына инде дип, Ярый әле нашатыр кесә дә бар, әйме? Шуңа күрә барысын да үтеп, рәхәтләнеп монда залга кердек. Шушы үткән вакытта менә үзебез өчен тагын сөйләштек. Икенче фестиваль булгачтын бит аның өченчесе дә булырга тиеш, әйме? Дүртенчесе дә. Әгәр дә инде без менә шулай кулга-кул төшеп, сезнең Рәхмәт белән, сезнең рөхсәт белән, сезнең киңәш белән, сезнең теләк белән без инде бүген шушы өченче фестивален икенче елга да Мөслим районында игълан итеп, беренчедән, икенчедән, бөтен өлкәләргә чыгып, Татарстан күләмендә һәрбер районга чыгып, аларда башта зональный фестиваль үткәреп, монда инде глобальный, башта Рәсәй күләмендә, аннары дөнья күләмендә дә, безнең бит алып баручы әйтте, Римда да казлар бар дип дип. Коткарганнар дип, әйме? Бәлки ул безнең татар казлары да барып җиткәндер анда, Менә әйме? Мөслимнеке түгел микән әле алар? Менә Мөслимнеке шул булмаган микән? тикшеребез. Генетик яктан да тикшеребез боларны. Шуңа күрә менә үткәребез, шуңа күрә без аны җиткеребез барыбызга да. Шуңа күрә җәмәгать әле ябылмаган, шул ук вакытта өченче фестивальгә әкренләп кенә әзерләнә башлабыз. Һәм ноябрь азагында 23 елда Аллаһ насыйп итсә, монда тагын да шулай күпләп җыелырбыз. Аның өчен Исәнлек кирәк, җан тынычлыгы кирәк, илдә тынычлык булып, бергәләп эшләп, һәрберебезгә рәхмәт әйтеп, горурлык алып, Татарстаныбызмы, төргә яшәгән җирлекләребездәме, менә шулай татар халкы, татар милләте дип. Әйдәгез, җәмәгать, исән-сау булыйк, бердәм булыйк һәм бәхетле булыйк. Бәйрәмнәр белән сезне! Зур рәхмәт. Васил әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә матур теләкләрегез өчен, җырларыгыз өчен. Э, мөмкин булса, әгәр дә э, сезнең җиңел кул белән без беренче бүләкләүдән башлыйк әле. Гадәттә без фестивальләрдә гран-при җиңүчесен ахырга кадәр көтеп утырырга мәҗбүрбез. Әйдәгез, быел бу традицияне үзгәртик. Гран-при иясеннән башлыйк әле, сезнең алкышлар белән. Димәк, икенче Бөтенроссия каз өмәсе фестиваленең Гран-при иясе Оренбург өлкәсе Переволоцк районы Чесноковка авылыннан Гайнуллина Минзәлә Гыйният кызы. Сәхнәгә Бөтендөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының Оренбург өлкәсе бүлеге җитәкчесе Альбина Фаил кызы Әпсәләмованы чакырабыз. Алтын самавыр, иптәшләр! Чын күңелдән котлыйбыз сезне һәм әлбәттә алкышлар тынмый. Җиңүчебез Гайнуллина Минзәлә Гыйният кызы. Гран-при, дуслар! Анардан беләсезме? Балаларга тәти ясаганнар. Элек бит кибетләрдә тәтиләр юк иде, акчалар юк иде алырга. Шул пыргыларны киптергәннәр, эченә я таш салганнар, бодай салганнар. Менә нинди тәтиләр булган. Тотып карагыз әле. Ну, Гүзәл әбкәй, син шул пыргыларны бир дә аларга ясап карасыннар, аларга җитә ул. Без хәзер ясап карыйбыз, менә Тотып карасыннар. Ә, әйе. Менә нәрсә икәнен. Ә менә мондагыларын хәл кибә дә без алар белән ясыйбыз. Шуннан соң ярыйла. Ә менә аның бит үнәче дә бар. Менә шушының янында бергә чыга тартылып, менә аның белән үнәч. Шуны тазартып, киптергәннәр дә. Шар булган пыргы. Әнә күрәсезме, ничек эргәннәр? Алып биреп күрсәт, күрсәт, Гүзәләпкәй. Ну-ка, ал әле, балам. Ычкындыр. Менә, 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 менә. Менә шушыннардан шар булган, менә. Эргәннәр. Тотып карагыз әле. Әкрен генә. Кибеттә шарлар булмаган, ә менә пыргыдан әниләре балаларына күчтәнәч дип, каз өмәсеннән шундый тәтиләр алып кайтканнар. Ә инде менә канатларын, менә бу бит инде без сезнең белән эшләп утырабыз, дәрәгә генә түгел, мендәргә, түшәкләргә менә моны шушы еллар тоже хавырсыннан тазарткачтын яраган. Шуннан соң Пушкин дигән шагыйребезне беләсезме? Пушкин дигән. Ул заманда э, автомат ручка да булмаган, бер нәрсә дә булмаган. Менә шул каз канатларыннан балалар Ручка ясаганнар. Сул яктагы канатыннан өзеп алганнар шушындый кавырсыннар. Менә алар очлаганнар. Тотырга ыңгай булсын дип, менә болай иттереп тотканнар да ас ягын очлаганнар. Очлаганнар менә алай кисеп. Каләм очлаган кебек. Очлаганнар да кайнар комга тыгып катырганнар. Хәерле кичләр, исәнмесез. Киек козлар китә каңгылдашып, Кыя казлар оча офыкта. Казлар китә, ә без якын дуслар. Сагынышып килдек күрешергә. Казлар оча һаваларда, Сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә. Онытылмаслык яшьлек еллары. Язгы күкрәү, тәүге шашкын хисләр, Шат кичләрне искә кем алмас, Саф хыяллар белән беркетелгән Яшьлек дуслыгыбыз югалмас. Казлар оча һаваларда, Сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә. Онытылмаслык яшьлек еллары. Башта тәгам, аннан каләм диләр борынгылар. Татар халык ашлары татар табынының бизәге. Ризык әзерләү серләре әбиләрдән әниләргә, әнисеннән кызына күчеп килгән. Ягы-ягы белән, хәтта ки урамы, йорты, нәселе белән аерылып торган алар бер-берсеннән. Татарлар казны борын-борыннан әзерләгән. Ул моннан 100 ел элек тә, хәзер дә иң затлы ризыкларның берсе санала. Никахлар, туйлар, бәби чәйләре, Коръән ашлары. Хәтта ки туганнарны кунак итү дә пешерелгән казсыз узмый. Каз ул, кунакка карата булган кадер-хөрмәт, дәрәҗә. Ә ниләр генә әзерләмәгән халык каз итеннән. Каз бәлеше, каз боткасы, каз коймагы. Каз мае белән майланган тәбикмәк коймаклар. Вак итеп киселгән өй токмачы белән пешерелгән каз шулпасы. Каклаган каз, тутырылган каз, һәркайсы телеңне йотарлык. Нинди тәмле видеолар, әйме? Э, менә Айзилә э, Васил әфәнде әйткәннән соң бит, менә каз турауның әй бит, аның вариантлары бик күп төрле, төрле якта төрлечә эшлиләр. Мәсәлән, э, шундый тәртибе дә бар. Казны махсус кияү ягыннан килгән аерым бер кеше казны турый торган булган, сөяккә зыян килмәслек итеп, матур итеп турарга тиеш булган, әйме? Биргәләгәннәр, мәсәлән, казның башын хатын-кызга, киленгә биргәннәр, мәсәлән, баш өстеннән йөрмәсен дип теләк теләп. Аннары кияү егеткә, мәсәлән, биргәннәр тәпиләре белән канатларын, ансын да теләк теләп кыйнамасын өчен. Андыйлар да булган. Әле хәтта сулга һәм уңга аерганнар. Мәсәлән, кияүгә сул як тәпиләре белән, тәпие белән сул як канатын, ә кәләшкә уң як тәпи белән уң як канатын. Нәрсә өчен икән? Кияү сулга йөрмәсен өчен дип тә менә шулай итеп биргәннәр. Һәм әлбәттә инде боларның барысы да матур теләкләр теләп әйтелә торган булган. Төрле якта шундый бик күп төрләре бар. Менә казны нишләтеп кенә бетермәгәннәр. Менә бит, бик кызык чынлап та. Зөлфәт, менә синең үз туеңда казның кайсы өлеше эләкте соң? Хәтерлисеңме? Ә, белүемчә, син бит 12 ел элек Әйе. Ә, синең туең булган иде, Әйе, әйеме? хәтерлим, махсус э, миңа бүләк иткәндә казны тураганнан соң муенын тоттырдылар. Ни өчен муенын? Менә ул муенын тоттырдыра. Муенын ныклап тот дип әйттеләр. Менә шундый теләкләр теләделәр. Әйе, иптәшләр, дөрес, бер ялгансыз. Шулай итеп, э, инде без алга таба дәвам итәбез һәм сәхнәбез түренә чираттагы мөхтәрәм кунагыбызны чакырабыз. Әйе, аңарчы без номинация исемен дә әйтеп узыйк, Зөлфәт. Әйе, икенче Бөтенроссия каз өмәсе фестиваленең каз пешерелгән татар халык ашлары номинациясен җиңүчеләрен без хәзер бүләкләп узарбыз. Ә аларны бүләкләү өчен һәм инде сәламләү өчен сәхнәгә Мөслим районы башлыгы Альберт Роберт улы Хуҗинны чакырабыз. Сезнең көчле алкышларыгыз астында, әлбәттә. Хөрмәтле Васил Гаяч, хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле райондашлар! Бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең менә бөтен дөнья татар конгрессына, Васил Гаевич, сезгә безнең районыбызга шундый зур бәйрәм алып килгән өчен. Әйе, бу чынлап та зур бәйрәм. Мин инде үзем хәзер ничә көн канат арттан канат үскән сыман, үземне дә каз сыман хис итә башладым инде. Ә бүген инде бигрәк тә. Минем дуслар килде бүген, күрештек, шундый матур Йолалар үткәрдек, әйме, күрдек, чишмәләргә бардык, каз өмәсе йолаларын үткәрдек. Рәйсә апа белән күрешеп кочаклашу үзе бер гомергә истә кала торган гомерлек. Рәйсә апа, тагын бер тапкыр хәерле кичләр сезгә. Бик матур бәйрәм. Бик зур рәхмәт бөтенегезгә монда чакыруга килгән һәм безнең районыбызны зурлаганыгыз өчен. Әйе, без бүген горурланабыз. Без чынлап та, бу инде бәлки шулай булырга тиеш, бу шулай булырга тиеш тә инде, әйеме? Безнең инде казчылык буенча мактанырлык, кошчылык буенча гомумән мактанырлык әйберебез күп. Инде без, әйтеп киткәнчә, 30 меңләп безнең шәхси хуҗалыкта гына 30 меңләп каз үстерелә. Ул аны акчага күчерсәң, 60 миллион дигән сүз. Безнең районда шуңа күрә без бер кул чабыйк әле үзебезгә, әйеме? Әйе. Шуңа күрә менә инде карап үттек, нинди генә матур сүзләр юк, әйеме? Мин инде муеннан нык тотырга икән дип үземә ниләр язып барам тегендә, бөтенесен әйткән сүзләрегезне әйтәм. Мин муенны әзрәк йомшаграк тота башладым бугай дип тә олыгая торгач. Шуңа күрә төрле әйберләр уен-көлке белән матур иттереп, менә шулай гореф-гадәтләребезне искә төшереп, әйме? Аны бит гореф-гадәт кенә түгел, ул каз өмәсе, очрашып, сөйләшеп, туганнарны, күршеләрне күрә торган бер йола инде ул. Шуңа күрә аралашыйк, дус булып шулай иттереп, менә без һәрвакыт кунак, үзебезнең кунакларыбызны яратабыз. Һәр кунактан ниндидер әйбергә өйрәнеп киләсең. Үзең дә кунакка бара аласың анда шулай, үзең чакыргач, әйме? Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Мондый чаралар инде бездә тагын үтсә, без һәрвакыт бик шатланып, бик горурланып, моңа сөенеп үткәрербез. Васил Гаевич, көтеп калабыз. Берүк Мөслимне онытмагыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт матур теләкләрегез өчен, Альберт Робертович. Бик зур рәхмәт. Инде хәзер әйдәгез бүләкләүгә күчик. Димәк, Каздан пешерелгән татар халык ашлары номинациясенең җиңүчеләре. Өченче урын Нуруллина Диана Анатольевна, Мөслим. Сезнең көчле алкышлар. Икенче урын Яруллина Рима Радик кызы, Баулы районы. Баулыдан арлык килүчеләр бар. Һәм беренче урын Исхакова Гөлчәчәк Әхмәт Зәки кызы, Самара өлкәсе, Гали авылы. Көчле алкышлар. Татар өен өем-өем мендәр-ястыклардан башка күз алдына да китереп булмый. Халык казның мамыгыннан бик оста итеп файдаланган. Пар мендәрләр, ястык, юрганнар белән кызны кияү йортына озатканнар. Ястык-мендәрләргә чигелгән татар бизәкләре, гаҗәеп сәнгать әсәре. Алар хатын-кызларның, бигрәк тә яшь кәләшләрнең күңел җылысы белән эшләнгән. Татар халкының гүзәл үрнәкләре, орнаментлары күп гасырлар халык иҗатында үз лаеклы урынын тапты. Милли бизәкләребез чишмә башы, Болгар чоры халык иҗатына барып тоташа. Кояш, су, ут символлары Болгар бизәкләрендә бик бай. Күп төрле татар орнаментлары бизәкләре арасында геометрик орнамент, дулкыннар, йөгереп килгән дулкыннар, бау, әйләнмәләр, үрелмәләр, йолдызлар һәм айлар еш кулланылган. Ястык-мендәрләрдә аеруча чәчәк, яфрак һәм үсемлек бизәкләре сурәтләнгән. Милли бизәкләрдә ромашка, канәфер, мәк, георгин, кыңгырау, гөлҗимеш һәм лалә чәчәкләре бар. Лалә, яңарыш чәчәге, республикабызның төп символы булып тора. Айзилә, чыннан да бит менә татар йортларын, әйме, күпереп торган ястык, мендәрләр бизәп тора һәм аны менә бу татар йорты икәнен ассызыклап тора торган атрибут бит ул. Ә син беләсеңме, менә син башыңны куеп йоклый торган гади генә мендәргә ун каз мамыгы кереп киткәнен белә идеңме? Юк, белми Ә идем. күз алдына китереп кара. Сөбханалла дип әйтергә кирәк монда. Ә ястыкка күпме керә икән ул? Бармы сездә ястыклар әлдә? Авылда. Эй, бала вакытта, әйме, авылга кайтып төшә торган идек бөтенебез. Кунаклар җыела иде. Идәнгә җәеп салалар иде шул ястыкны. Шул ястыкта изрәп җоклый торган идек балалар, бөтенебез дә тезелешеп. Бу җәйне авылга кайткач шул ястыкта йоклап карадым. Ике көн муеным авыртып йөрде. Хәзер инде э, бик үк җайлы түгел икән дигән фикергә киләсең. Менә шушы мендәр тышлыкларына әле бит безнең гүзәл затларыбыз, хатын-кызларыбыз атналар буе матур бизәкләр төшереп чигүләр чиккәннәр. Һәм менә шушы хатын-кызларыбызга дәүләт бүләкләре бирерлек. Менә билләхи гази. Әйе, чыннан да, Алкышлап менә алыйк әле шушы күпме кызларыбызны. Әйе, күпме татар хатын-кызы сабырлыгын һәм күңел җылысын үзендә сыендырган ястык-мендәрләрне иҗат итүче ханым-туташларга тагын бер кат алкышлар бүләк итик әле. Һәм шулай итеп, икенче Бөтенроссия Каз өмәсе фестиваленең каз мамыгыннан ястык-мендәрләр тутыру һәм матур итеп чигелеш матур итеп чигелеш белән тәэмин итү номинациясе җиңүчеләрен котлау өчен сәхнәгә Бөтендөнья татар конгрессының Ак калфак оешмасы җитәкчесе Идрисова Кадрия Рәис кызын чакырабыз. Әлбәттә, сезнең көчле алкышлар белән Кадрия Рәисовна рәхим итегез сәхнәбез түренә. Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Чынлап та бүген зур чара. Бу чара инде ярты ел әзерлек эшләре бара. Чөнки анда менә безнең Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән бәйге Бөтен өлкәләрдән бүгенге көндә бу бәйгегә безнең 37 регионнан, Татарстанның 22 районыннан катнаштылар. 400 гә якын эш килде, анда катнашучылар 2 меңнән артык. Гаҗәеп зур эш, шуңа күрә дә менә бүгенгесе тәмамланган икән, иртәгәсе булачак каз өмәләре әле безнең бар, күрәсез әле, Үткәрелеп бетелмәде, менә бүгеннән чынлап та аңа инде старт бирелә. Чөнки иртәгә үткәрәсе каз өмәсен сез киләсе елда бәйге өчен саклыйсыз һәм аны шушы бәйгенең номинацияләрендә катнаштырасыз. Бер әйбер әйтәсем килә. Безнең аерым номинация белән Каз турында җырлар, шигырьләр номинациясе куясыбыз аерым, башка номинациягә кушмыйча гына. Чөнки бүгенге көндә без күрдек балаларыбызның, яшьләребезнең каз турында иҗат иткән шигырьләрен һәм шунда ук аларга көй яздыруны. Менә максатлы тагын бер юнәлешне ныклап аласы бар. Чөнки рәхәтләнеп ул безне яшәткән казыбызны Без инде, ул җирдә йөрсә дә, хәзер инде күккә күтәрү өстендә эшлисе эшләребез байтак әле. Рәхмәт, Кадрия Рәисовна. Амин! Амин, шулай булсын. Инде әйдәгез җиңүчеләребезне билгелик. Әлеге номинациядә өченче урын яулаган гүзәл затыбыз. Карачурина Зилә Фәрит кызы, Башкортстан Республикасы Чишмә районы Ерәмәй авылы. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Икенче урын Әхәтова Эльвира Расих кызы, Пермь өлкәсе. Пермь, карагыз сез географияне безнең. Һәм беренче урын Дәминова Рәзинә Фәнис кызы, Саба районы. Үзебезнекеләр. Җидегән чишмәләрдә җиде улак, җиде улак. Челтер-челтер ага Көмеш су, көмеш сулар ага, кошлар сайрый, шул чакларда бигрәк, шул чакларда бигрәк яман су. Җидегән чишмәләргә йөзек салдым, йөзек салдым. Җидегән йолдыз күреп калсын дип, җанкай җан ашасын да куансын, вәгъдәләрем булып, вәгъдәләрем булып калсын дип. Каз канаты каурый-каурый хатлар язарга ярый. Каз каурые каләм буларак 1200 ел кулланылган икән. Бары тик 9 гасыр ахыры, 20 гасыр башларында гына каурый каләм урынына ручка уйлап табылган. Ручка сүзенең этимологиясен карасаң да, аның бик күп илләрдә каурый сүзен аңлатканын күрербез. Пенна латинчадан кош канаты дигәнне аңлата. Каз каурый канатлары тормыш-көнкүрешебездә файдалану өчен дә бик әһәмиятле чимал. Коймак тәбикмәк майлау өчен май канатлары ясау, каз канатын себерке буларак куллану, балык тоту җайланмасы, калкавычлар эшләү, һәммәсе дә каурый канатлардан эшләнгән. Халык кәсепләре эшләнмәләре үрнәге булып тора. Ягы-ягы белән, әйтик, май канаты ясау йоласы үзенчәлекләре дә үзгә, хуҗабикәләрдән аерым осталык таләп итә. Кадерле тамашачылар, берсеннән-берсе үзенчәлекле номинацияләрдә җиңүчеләрне ачыклауны дәвам итәбез. Һәм менә алдагы номинация каз каурые һәм канатларыннан эшләнелгән халык кәсепләре эшләнмәләре. Җиңүчеләрне котлау өчен сәхнәгә Бөтендөнья татар конгрессының татар эшмәкәрләре белән эшләү комитеты җитәкчесе Уразаев Фәрит Ядкәр улын чакырабыз. Сезнең көчле алкышлар астында, әлбәттә. Хәерле көн, кадерле милләттәшләр! Без бүген чыннан да татар халкының Сабантуйдан кала гореф-гадәтләрендә булган бәйрәмнәрнең икенчесе, Каз өмәсе фестивален уздырабыз. Бу җирлек сайланып алуы ул юктан гына түгел, чөнки без авылда үскән кешеләр, бала чактан ук бу бәйрәмне көтеп аладыр идек. Ул безнең хәтердә Чишмә буендагы яшел хәтфә чирәмдә тәгәрәп йөрүче сары бәбкәләр көтүдән башлана иде. Аннан соң ул безнең әнкәйләр теккән мендәрләрдә, челтәрләрдә, пәрдәләрдә безгә ямь өстәп тора иде. Ә инде без өлгереп җиткәч, Гаилә корырга кирәк булгач, әби-бабайлардан калган нәсыйхәт, пар мендәрләр, пар казлар теләп безне зур тормыш юлына бастыралар иде. Татар бит ул галәмдә кыйбласын эзләгәндә дә киек каз юлы дип эзли. Киек каз юлы. Һәм бу җырларга кереп борынгыдан бүгенге көннәргә кадәр килеп җиткән шулай ук безнең өчен дога. Ә инде барыбызны да бер әйбер берләштерә. Татарда әйтем бар. Борынгы әйтем. Без әйтәбез, кан тартмаса, җан тарта дибез. Җан тартмаса, кан тарта дибез. Икесе дә тартмаса, җир су тарта дибез. Борынгы бабайларыбыз тагы бер әйтем калдырган. Су сиңа иярмәсә, син суга ияр дигән. Ә тагы да борынгырагы, үзеңне ерактан эзләмә дигән. Менә без бүген борынгыдан калган ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләреннән үзебезне эзләп табабыз. Һәм аны балаларыбызга, оныкларыбызга тапшырырга теләк белдерәбез. Менә бу фестиваль көннән-көн ул үсәчәк. Кадрия Рәисовна әйтеп китте. Энергетикасы шуның кадәр көчле ди. Но аның төбендә бер сер ята. Хатын-кыз энергетикасы. Хатын-кыз җылысы. Хатын-кыз мәхәббәте. Шуңа күрә җирдән кыйблабызны, саулыгыбызны, сәламәтлегебезне эзләгәндә без чишмәләребезне барлыйбыз. Шуңа күрә без бүген чишмәләрдә дә булдык. Каз өмәләрен, йолаларын да кабатладык. Менә бүген кич монда җыелдык. Барыгызга да зур рәхмәт шушындый фидакарь һәм битараф булмауларыгыз өчен. Инде бүләкләүчеләргә килгәндә, мин монда һәрбер катнашкан кешене әйтер идем җиңүче дип. Чөнки бу бәйгедә катнашу үзе бер бәхет. Мин әзер бүләкләргә. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез бүләклик әле. Әлеге номинация җиңүчеләре. Өченче урын Хөснимәрданова Римма Әнвәр кызы, Мөслим районы. Икенче урын Нуриева Резеда Марсель кызы, шулай ук Мөслим районы. Һәм беренче урын Әхмәдуллина Лилия Хәнип кызы, Мөслим районы. Алкышлар, дуслар! Хөрмәтле Каз өмәсе фестивале катнашучылары, хәзер инде бәйрәмебезнең иң иҗади номинациясенә дә килеп җиттек. Аның хәтта исеме дә бик үзенчәлекле. Күпләп каз асраучы гаилә һәм фермерларның туй казларын, тере ата һәм ана казларны милли киемгә киендерү бәйгесе. Әйе, менә без сөйләгән арада хәзер э, экранда күрсәтерләр әлеге күренешне. Э, инде кар яласы менә карагыз сез. Мондый әйбер алкышларга лаек. Бары тик Мөслимдә генә күрергә мөмкин. Карагыз сез, нинди матур итеп киендергәннәр. Иң мөхиме милли киемнәргә киендергәннәр бит аларны Зөлфәт. Әле тыныч кына, матур гына итеп фотога да төшәләр. Кара ничек, күрә күрәсеңме? Әйе шул. Үзләре белеп, үзләре киенеп куйган диярсең казларны. Түбәтәйләр киерткәннәр. Чынлап та болар инде теге туй казлары, бәйрәмгә әзерләнгәннәр, каз өмәсенә. Бу милли киемле Кошларны күргәч, Каз түрендә әйтелгән халык сынамышлары, мәкальләрен дә әйдәгез искә төшереп үтик әле. Үрдәк биргән, каз көтәр. Үрдәк очса, каз калыр. Каз аягын күтәреп торса, тешен шакылдатса, коры җирдә коенса, башын канат астына тыкса, салкын булыр. Каз югарыдан очса, яз көне су күп булыр. Ә инде казлар суда чумып-чумып уйнаса, яңгыр көтегез, диләр. Менә шундый сынамышлар бар. Һәм әйдәгез инде без хәзер җиңүчеләребезне билгелик. Тантаналы мизгел, газиз милләттәшләр. Икенче Бөтенроссия каз өмәсе фестиваленең күпләп каз асраучы гаилә һәм фермерларның туй казларын, тере ата һәм ана казларны милли киемгә киендерү номинациясе җиңүчеләрен бүләкләү өчен мин иң беренче чиратта чакырасым килә шушы сәхнәбез түренә Чуашстан Республикасыннан килгән һәм күпләп каз асраучы Лотфуллин Рауил Зиннур улын чакырасым килә. Рәхим итегез. Рауил әфәнде, ничә каз асрыйсыз? Санаганыгыз бармы? Санап бетереп булмый инде ул хәтта казны. Якынча. Якынча, иә. Бер 50 меңләп бар да бирде. Сөбханалла. Сөбханалла. 50 мең! 50 мең бит ул! Мин бәләкәй вакыт искә төште, әйме, бала чакта, менә казга минем бераз гына әзрәк үпкәм дә бар. Мин алардан бөтенләй куркам. Аралыкта и бит, минем бура бит инде, бура белән мич арасында чаршау тартып куялар иде. Без бала вакыт бит инде уйнап йөрисең, тегендә керәсең, менә шул чаршау артына да керәдер инде. Ә анда йомырка өстендә утырган каз. Һәм син кергәндә ул сине шундый итеп ләктереп, ләктереп ала. Менә шул искә төште минем. Ә сезнең 50 мең бит ул. Безнең 50 мең каз ләктереп алмый. Өйрәтелгән. Алар бик акыллы. Безнең казлар акыллы. Махсус өйрәтелгән. Көчле алкышлар. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Әйдәгез, бүләкләү өчен. Димәк, әлеге номинациядә өченче урын яулаган Гарифуллина Сания Сәмигулла кызы, Башкортстан Республикасы, Бакалы районы. Икенче урын Әхмәтшина Люция Борис кызы, Саба районы. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Һәм беренче урын Хамадишина Индира Захарян кызы, Мөслим районы Баек авылы. Көчле алкышлар. Һәм инде фестивалебезнең каз өмәләренә багышланган видеоматериаллар, шигырь һәм җырлар, бию һәм сәхнәләштерелгән композицияләр номинациясендә катнашучыларның иң-иңнәренә дә күз салыйк. Игътибар экранга. Бик матур номинация. Хөрмәтле тамашачылар, дәвам итәбез. Димәк, каз өмәләренә багышланган видеоматериаллар, шигырь һәм җырлар, бию һәм сәхнәләштерелгән композицияләр. Әлеге номинация җиңүчеләрен бүләкләү өчен э, мин чакырасым килә ут күршеләребез Башкортстан Республикасы Туймазы районыннан Чанышев Рафаэль Гали улын көчле алкышлар белән рәхим итегез. Шулай ук күпләп каз асраучы милләттәшебез. Хәерле кич. Сезнең ничә каз? Безнең 7000 генә каз. 7000. Э, менә сорыйсы килә, әйме? Яңа гына сезнең алдан менделәр, 50 мең каз асрыйбыз дип, әйме? Сез аңа Кызыгасызмы, әллә бераз гына кызганасызмы аны? Кызганабыз да, кызгабыз да. Арттырырга исәп бар. Арттырырга исәп бар. Иң мөһиме. Көчле алкышлар, зур рәхмәт. Шулай итеп, җиңүчеләребез өченче урыннан башлыйк. Алар безнең икәү, ике өченче урын. 65-нче татар гимназиясенең Бәйрәм бию ансамбле һәм Өмет татар театры укучылары коллективы. Башкортстан Республикасы Уфа шәһәре. Шулай ук әлеге номинациядә өченче урынга Рахматуллина Ләйлә Әхмәдулла кызы, Минхаҗева Айсылу Шәяхмәт кызы да лаек булдылар. Кукмара районы, Кукмара шәһәреннән килделәр алар безгә. Рәхим итегез, кукмаралылар! Күрдегезме? Итек басуда гына түгел, каз өмәсендә дә зур җиңүләргә лаеклалар. Икенче урын. Кучукова Рузана Хөснетдин кызы, Новосибирск өлкәсе, Куйбышев районы, Ом авылы. Ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен зур рәхмәт. Көчле алкышлар бүләк итик әле. Һәм әлбәттә инде әлеге номинациядагы беренче урын иясен белер вакыт җитте. Ул да булса Әхмәтова Әлфирә Мәхсум кызы. Башкортстан Республикасы Шаран районы Ярмәкә авылы. Көчле алкышлар белән котлыйбыз сезне! Ә безнең э, бу фестивалебездә номинацияләр бик күп. Шуларның кызыклысы үз-үземә режиссер дип атала. Әлеге номинациядә кызыклы һәм кыска гына бер видеосюжет карап китик әле бергәләп. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Әфәрин! Нинди акыллы казлар. Менә бит, әйе. Шулай ук Әле менә- карап бетермәдек, артларыннан явып та кереп китәләр алар. Анда пленка гына җитмәде. Әйе. Ә, Каз продукциясен эшкәртүче яңа җайланмаларга килгәндә, монда инде тагын да кызыклырак идеяләр барлыкка килгәндер дип уйлыйм. Һәм менә ә, без шулай ук хәзер экраннарга игътибар итәрбез һәм шулай ук бер видеосюжет карап үтәрбез. Ә, Монысы исә хатын-кызларыбыз өчен бик тә актуаль мәгълүмат булырдыр дип уйлыйм. Әйдәгез бергәләшеп карыйк әле. Хезмәтләре башланды. Казларны чистартып, җөннәрне җуып киптереп, менә шундый менә шушындый йомшаклыкка калдырып җоннарны изге теләкләр тели-тели, кияүгә чыгасы кызларга мендәр тутырабыз. Бисмиллаларыбызны әйтә-әйтә, ям җоннарым шымасын өчен бу ягын ачам. Матур сүрүләргә хәзер җоннар тутырабыз. Менә шулай специальләштерелгән машинабыз бар үзебезнең. Менә шушындый электрга тоташтырып эшли торган Аппаратыбыз бар үзебезнең. Менә шунда инде бөтен чүпләрен, микробларын аера торган, дигәндә үтерә торган утлары белән көйләнгән. Хәзер сүрүгә җонны тутырабыз. Сүндереп, мендәрнең тыгызлыгын карыйбыз. Бик артык тыгыз булуы да кирәкмәс. Менә безнең мендәр хәзер нормаль генә. Менә мендәребез нормаль генә хәзер. Менә шунда. Менә Айзилә, менә монда 10 каз. Мендәрләр менә. Әйе, афәрин дип әйтәсе генә кала, чынлап та русча әйткәндә бер лайфхак булды инде бу, әйе бит? Тагын бер алкышлап алыйк әле. Көчле алкышлар, дуслар, рәхмәт. Һәм әлеге номинацияләрдә җиңүчеләрне бүләкләү өчен э, минем сәхнәбез түренә чакырасым килә Мөслим казчысы. Иң беренчеләрдән булып әлеге эшне башлап җибәргән Ирек әфәнде Хамадишинны көчле алкышлар белән рәхим итегез, Ирек әфәнде. Исәнмесез. Бер ике сүз, әлбәттә, инде безнең җиңүчеләребезне Бигрәк тә котлап. үзегезнекеләр бит, Мөслим җирендә шушындый матур фестиваль уза. Сезнең фикерләр, хис-кичерешләрегез? Әзерләнмәгәнем сөйләргә. Сез инде бу фестивальдә чыннан да бу казлар белән маташып, э, инде эшегез бик тыгыз булды, әй бит. Э, Хамадишина дигәннән бер туганнармы? Юк, ансы минем иптәшем. Тагы да якынрак. Тормыш иптәше икән. Менә ә тормыш иптәше э, беренче урынны яуладымы әле? Әйе, беренче. Беренче урынны яулады. Соң монда бит инде җаныкаем. Беренче урынны яулаганда хатын-кыз, әйме, әлбәттә, кемгә иң авыры төшә? Кемгә? Күрәсеңме, хәтта әйтергә сүз дә юк. Әйе. Әлбәттә инде тормыш иптәшенә. Рәхмәт сезгә, бергәләшеп шулай әзерләнгәннәрегез өчен. Рәхмәт һәм инде без Җиңүчеләр. үз-үземә режиссер видеоформат бәйгесе җиңүчеләрен тәбрикләп узыйк әле. Кемнәр икән алар? Әйдәгез әле, өченче урын Әүхәдиева Гөлназирә Тәлгать кызы, Саба районы. Рәхим итегез, кабаттан сәхнәбез түренә. Бу безнең үз-үземә режиссер номинациясе. Икенче урын Купаева Лилия Әгъдәс кызы, Әлмәт районы. Һәм беренче урын Гафурова Рамилә Ирфан кызы, Чүпрәле районы. Җиңүчеләребезне озатабыз. Ә без чираттагы номинация җиңүчеләрендә. Әйе, чираттагы номинация яңа технологияләр нигезендә эшкәртелгән каз продукциясе дип атала иде. Өченче урын Чекмарева Ольга Юрьевна, Яшел Үзән районы. Рәхим итегез сәхнәбез түренә, әлбәттә, алкышлыйбыз без җиңүчеләребезне. Икенче урын Гарипова Энҗе Сабирҗан кызы, Мөслим районы. Һәм бүген безнең монда ике беренче урын. Хафизов Рамил Мөхәммәт улы Саба районы һәм Сәйфетдиярова Айзирә Рамил кызы һәм Фәттахова Алинә Әбүзәр кызы Мөслим районы Мөслим политехник техникумы кызлары. Чын күңелдән котлыйбыз сезне һәм Бик зур әлбәттә рәхмәт. уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт җиңүчеләребезгә. Ирек әфәнде, сезгә бик зур рәхмәт. Зур уңышлар сезгә. Инде эшегездә зур уңышлар, әҗерен күрергә язсын эшегезнең дип әйтәсе килә. Һәм кабаттан сәхнәбез түренә чакырасы килә безнең кадерле вә хөрмәткә лаеклы шәхесебез Идрисова Кадрия Рәис кызын. Әлбәттә, сезнең көчле алкышлар белән Кадрия Рәисовна, рәхим итегез сәхнәбез түренә. Э, шулай ук э, сәхнәбез түренә Мөслим районы башлыгы Альберт Роберт улы Хуҗины да чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәбезгә. Без бүген әйткәнемчә инде иртәнге якта менә 92 яшен тутырган, гаҗәеп тә ачык күңелле, шундый матур ауралы Рәйсә апабызда булдык. Менә монда килгән кунакларның 70 кешене ул бүген кабул итте. Әйдәгез әле, аны, сөбханалла, күз тимәсен дип, сәхнәгә чакырыйк. Сәхнәгә, Рәйсә апа, сезне. Ак яулыклы, нурлы әбиләребез сәхнәгә менгәндә күңелләр тагы да җебеп китә инде. Без аны бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән, шушы җирлек исеменнән, чын күңелдән менә шушы изге эш, эше өчен рәхмәт белдерәбез. Аңа исәнлек, саулык, иминлек, уңышлар телибез. Апа, Рәйсә апа, каралым. Сиңа саулык, сәламәтлек. Менә монда, монда әйтегез, апа. Менә. 92 яшемә җитеп, Мөслим клубына килеп, сәхнә мен, сәхнәгә менеп, сезгә сөйләрем дип башыма да килмәде. Менә рәхмәт. Сиңа рәхмәт яусын. Бүген миндә әмә булды. Шушы бүләкләнгән һәрбер кеше минем өемдә булдылар. Мин коймак пешердем. Шунда минем морҗам бар. Коймак пешергәнне алар минем кәрзеккә төшерделәр. Бу каз ите, каз ул бик олы эш ул. Татар кешесе гомергә шуның белән көн күрде. Бәләкәй чакта үзебез бәбкә сакладык. Ул утырганда мескенкәем каз ул таңаннан локы-локы килеп таңаннан чыгарадыр әнкәйләр. Шулай иттереп, каз бик олы мөлкәт ул. Кунакка барганда, кызың биргәндә бар каз кирәк. Малай өйләндергәндә бар каз кирәк. Барсы да бу каз бик олы мөлкәт, ризык ул. Аның канатыннан идән себердек. Койрыгыннан канат, бай канаты ясадык. Койрыгыннан ясыйлар. Койрыгы каты була, әйбәт була. Шулай иттереп, шушылай аннан болай мендәре ни төсле була. Кабарып тора. Ул хәзерге мендәрләр ал, юкка чыгалар, сатып алабыз да. Бера рәхмәт сезгә барыгызга да. Рәхмәт сезгә. Рәис апа, рәхмәт. Ә безнең авылда берәү кунакка барган. Анасы юк мескеннең. Бу өйләнде дә хәзер ярты сарык белә барган кунакка. Берәү бер каз белә барган. Кайтты да ди мескенкәй, ярты сарык белә бардым. Мәкъсүт сарык белән килгән дип әйтмәде, бер каз белән килгән дип әйттеләр ди. Шулай Әйбәт. каз үзебез милкәт, милкәт ул менә. Шулай иттереп ярты сарык белән барган Мәкъсүт абый. Аны әйтмәгәннәр сарык белән килгән дип. Бер каз белән килгән, аны сөйләгәннәр инде. Шәп. Эй, Рәис апа, бик зур рәхмәт сезгә. Шундый матур итеп сөйләдегез. Теләкләрегез өчен рәхмәт. Рәйсә апа, бөтен мөс, бөтен Сихәт булып гомер итәргә. бөтен мөслимнәр исеменнән. Әниебез. Районның анасы шул. Исән эшләгез, исән булыгыз. Сезгә менә шундый бәләкәй генә бүләкләр. Әйдәгез, моны алыгыз әле, Рәис. Бер фотога, фотога. Әйдәгез әле фотога. Менә Альберт әфәнде бик бәхетле бүген. Рәис апа аның аркасыннан сөйде. Беләсезме, бүгенге көндә шул җитми. Инде кызганычка каршы ике әбием дә минем исән түгел, менә шуларның аркадан сөюе җитми. Менә шул җитми җанга. Ә Альберт әфәнде бәхетле. Бик зур рәхмәт, Рәисә апа. Бик зур рәхмәт безнең җитәкчеләребезгә. Кадрия Рәисовна, сезгә бик зур рәхмәт. Матур сүзләрегез, матур теләкләрегез өчен. Инде, хөрмәтле тамашачылар, Каз өмәсе фестивале ахырына якынлашты. Менә барыгызга да, кемнәр катнашты, кемнәр шушы фестивальдә чын күңелдән сөенеп, кул чабып утырды, барыгызга да бик зур рәхмәт. Чын күңелдән рәхмәт. Мөслим, сез афәрин! Ә без исә сезне барчагызны да инде киләсе елга өченче бөтен Россия Каз өмәсе фестивалендә көтеп калабыз! Исән-имин булып, күрешергә язсын бер-беребезне. О, ни хәлләр соң? Бер елда нинди үзгәрешләр булды? Аллага шөкер, пенсиямне күтәрделәр. Аллага шөкер, казларым быел тагы да күбрәк. Аллага шөкер, дөньялар тыныч, дип әйтерлек булсын. Рәхмәт сезгә, сезнең өчен Айзилә Батырханова. Һәм Зөлфәт Зинуров булдык. Рәхмәт. Ә сәхнәбез түрендә Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. белән авыз итеп, сезне инде ярминкә кунакы булырга чакырабыз. Бәйрәмнәр, кадерле кунаклар! Помидоры, огурцы, михайловцы, молодцы! Милости просим к нашему столу. Айдайте, айдайте, айдайте. Милости просим. Ответности русских явств. Пожалуйста, пожалуйста. Кайнармы или? Ничек настроениеләр? Бараман суга бит, әйме? Бәйрәм белән. Әйдәгез, әйдәгез, сикереп торабыз, әзрәк биеп торабыз, тыңлыйбыз. Ура, буран, карлар күмә кышның озын юлларын. Чың-чың итә җил тузыгында җиз кыңгырау моңнары. Җиз кыңгырау көмеш чыңнар уйлата синең хакта. Синең хактагы уйларны яшьлеккә алып кайта. Җиз кыңгырау көмеш чыңнар уйлата синең хакта. Синең хактагы уйлар яшьлеккә алып кайта. Уйлата синең хакта. Хөрмәтле кунаклар, райондашлар, кардәшләр. Безнең бер зур хыялыбыз иде инде ул менә мондый бәйрәмне үткәрергә. Безнең мондый масштабта ул беренче тапкыр ничек булыр микән, килеп чыгыр микән? Әллә нинди куркулар да бар иде, ләкин безнең аны үткәрәсе килде, без аны хыялландык һәм менә бик матур бәйрәм килеп чыкты, әйме? Минем инде бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә менә Кадрия апа сезгә, Кадрия Татар конгрессына, бөтен бөтен дөнья татар конгрессы алар аның башында тордылар, алар безгә идеялар, аларның бөтен форматы. Менә без бу элемтәдә алар белән бергә эшләп чыккач, без инде бик шат. Беренчедән килгәнегезгә бик зур рәхмәт бөтенегезгә. Икенчедән кунакка көтеп калабыз. Туганнарыгыз белән, балаларыгыз белән сабан туйлар, башка матур бәйрәмнәр, ат чабышлары бик матур үтә бездә. Килегез, рәхим итегез. Без бергә булганда без бик көчле, матур иттереп, менә шулай бәйрәм иттереп, дус булып, рәхәтләнеп яшик әле дөньяда. Бик зур рәхмәт. Ага. Икенче. Менә сезгә. Ой-ой-ой. О! Әйдәгез. Әйдә, Азат. Главага үткәргә ярамый, Азат. Әйдә. Хәзер мин йөгерәм, беренче. Беренче кем? Азат Музагитович, канатыгызны килеп алыгыз. Беренче урын. Икенче урын. Альберт Робертович, икенче урын. Урыннарыгызга пьедестал. Пьедесталга басыгыз. Өченче урын! Өченче урын Ринат! Болар нык әзерләнгәннәр Каз фестиваленә, нинең, Мөслимнең администрациясе канат ыргытып кына уйнап ятканнар икән дигән фикергә килдем.